Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген бездә кунакта Казан кунаклары. Республика күләмендә аулагы батл проекты дөнья күрде. Менә шушы проект әгъзалары бүген байлар сабасында. Алар безнең сабада булдылар, һәм шулай ук лесхозда булдылар, һәм аларның менә 3нче нокталары Саба Дулкыннары телерадио компаниясының Дулкын радиосы. Кунаклар белән таныштыруны дәвам итәбез. Хәзер инде чират сезгә җитте, микрофонны сезгә бирәм. Исәнмесез, хәерле кич, радио тыңлаучылар. Мин өлкәннәр көне белән барлык өлкәннәрне тәбрикләп узам. Үзем Мәскәү каласында яшәп иҗат итәм. 16нчы елда Күңелем чагышлары дигән китабым чыкты. Җырларымны Айгөл Бариева, Венера Силигет, Гаделфәт Сафин, Рифат Зарипов һәм башкалар башкаралар матур итеп. Менә Сәрия Закирова оештырган республик күләм авылак проектына мине чакыргач, мин иң беренче көннән башлап җырга тырышам инде, Мәскәүдән хәтле киләм. Татар телен, татар милләтенең гореф-гадәтләрен үстерүдә үз өлешемне кертергә тырышам. Без Мәскәүдә яшәсәк тә, татар телен онытмыйбыз, сөйләшергә тырышабыз, концертларда йөрибез. И хәлдән килгән хәтле иҗат итәбез.